لا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه وتابعيه اجمعين. Барша мақтаудан Аллах бәріп, Аллах тәләге нәтишілі. Біз аны ғана мақтайбыз, анан ғана ердем сұрайбыз, анан ғана ярлықауыны ялғарабыз. Нәпісләріміздің құзы құлауынан, әмәлеріміздің әшарынан үздір Аллах тәләге сайынамыз. Кімні Аллах тәләге құруй ұла күндірсе, аны еш бір кімді алаштыра алмаз. Әкімні енді Аллах тәләге өзінің әділігі білен алаштырса, аны еш бір кімді құруй ұла күндіре алмаз. Шәһидлек бирәбез. Аллаһ тәләдән башка һичбер ибадат кылына торган, табына торган зат илаһи юк, ялгыз ул. Аның тиңдәше юк, һәм шулай шәһидлек бирәбез. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям Аллаһ тәләнең илчесе. Аңа аның әһле бәйтенә, сахабәләренә, туганларына һәм аларга ияргән барша мусулманнарга Аллаһ тәләнең мәхәббәтләре һәм сәләмләре булса иде. Кулыбыз әлеге хәлне күзәтеп торабыз. Кашан инде кеше фахирлектән яисә акчасы булмау сәбәпле тилмереп шундый дуа кыла: «Я Аллаһ тәләнә, шушы бай кешегә акча мал биргән кебек, миңа да шундый мал бирсәң иде, мин ди шушы синең юлыңда әлеге малны сарыф итәр идем», ди мохтаҗларга, фахирларга, мескеннәргә ярдәм итәр идем, дип дуа кыла. Моны күзәтеп торабыз, хәтта үзебез дә бәлки шундый хәлдә булганбыздыр. Хәмидә Аллаһ тәәлә әлеге кешенең соравына, дуасына җавап итеп бирә, хәле үзгәрә, хәле яхшы якка таба бара, Хәмидә кеше байып китә, малы була, ләкин шушы дуага җавап бирү белән кеше әлеге сүзләрен нәрсә онытып куя. Яни шушы сораган дуасын онытып куя. Һәм инде бу кешегә берәр кеше ярдәм итәргә дип, ярдәм сорарга дип килсә, бу инде аңа нәрсә сарандыгын күрсәтеп ярдәм итми. Яисә мәсәлән, мохтаҗ кеше килсә, ул инде нәрсә тәкәбберне күрсәтеп, кире кешене инде кире кала. Һәм инде моңа тормышта күп мисаллар китереп була, ләкин шуны онытмаска кирәк, бөтен байлык инде кемнән безгә бирелә? Аллаһ Тәәләдән. Һәм шуңа күрә дә Аллаһ Тәәлә кемгә тели шуңа бирә, кемгә инде теләмәсә бирмәс, һәм инде кеше шуны онытмаска тиеш. Һәм шулай пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сахабәләр белән бергә утырганда тормышта булган бер вакыйганы сөйли. Бу инде хәдис имам Бухарида китергән, һәм инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: «Аллаһ Тәәлә Бану Исраил халкыннан ки өч кешене сынарга булды, өч кешене сынарга тели». Һәм инде шул өч кеше, беренчесе аның махау, яни проказа чиреннән азап чигә, икенчесенең нәрсә, чәчләре төшеп бетә, куела, һәм өченчесенең инде күзләре сукыр була. Һәм Аллаһ Тәәлә аларны сынар өчен көннәрдән бер көнне аларга фәрештәне җибәрә. Бу инде фәрештә кеше сурәтендә килә дә, һәм инде иң элек әлеге зат инде фәрештә кем махау белән авырган кеше янына килә дә, ишеген шакый, һәм инде бу кеше чыккач аннан сорый: «Синең ди иң зур теләгең нинди?» ди. «Син нәрсә теләр идең?» ди. Әлбәттә, бу инде шерле булган кеше нәрсә дип әйтә? «Аллаһ Тәәлә миңа сәламәтлек бирсен, минем тәнем яңадан нәрсә матур булсын» дип сорый. Һәм инде фәрештә аның тәнен сыпыра, һәм Аллаһ Тәәләнең рәхмәте белән аңа нәрсә яңадан сәламәтлек кайта, һәм аның тәне матур була. Соңыннан бу фәрештә әлеге кешенең фақир икәнлеген күрә. Һәм сорый ди: «Син ди нинди мал теләр идең?» ди. «Нинди байлык теләр идең?» дип сорый. Һәм инде кеше әйтә, ди, миңа ди нәрсә дия бирелсә, яхшы булыр иде, дип сорый. Һәм инде фәрештә аңа шушы буаз булган дияне бирә. Һәм фәрештә шушы дияне биргәч, аңа дуа кыла: «Аллаһ Тәәлә сиңа ди әлеге диянең бәрәкәтен күрергә насып итсен», дип дуа әйтеп китә. Соңнан инде фәрештә юлын тота һәм сукыр булган кеше яна килә. Һәм шушы сукыр булган кеше яна килеп, шулай ук сорый: «Синең нинди зур теләгең нинди?» дип, нәрсә теләрең дип. Һәм инде сукыр кеше әйтә: «Аллаһ Тәәлә ди, миңа яңадан яшәүче түрене кайтарса иде, мин кешеләрне күрсәм идем», дип, һәм кешеләр белән җирәнеп качмасалар иде, дип сорый инде. Һәм инде фәрештә аны шулай күзләренә сыпара, һәм Аллаһ Тәәләнең рөхсәте белән, рәхмәте белән аңа керү кире кайта. Һәм инде фәрештә шулай ук моннан сорый: «Сиңа ди, нинди мал мөлкәт теләр идең?» дип.
Шундый сорау бирә. Һәм инде бу кеше әйтә, миңа дигәнсә, сарык сарык булса иде, миңа ди сыер булса иде, яшы булыр дип әйтә. Һәм инде фәрештә аңа гуаз булган сыерны бирә. Һәм шулай фәрештә аңа да инде дуа Аллаһ дуа кыла һәм әйтә, ни Аллаһ тәлә сиңа шушы ди малыңдан яшы нәрсә ди бәрәкәт бирсә дип дуа әйтә. Соңыннан инде фәрештә юлын дәвам итә һәм шушы өченче булган Беренчесе булган безнең шәше куйылган кешесе. Икенчесе. Һәм өченчесе киресенчә сукыр булган кеше. Һәм инде бу сукыр кешегә килгәндә, шулай аның теләген сорый, һәм без әйткәнчә инде сукыр кеше әйтте, миңа яңадан күрү кайтса иде дип, һәм инде аңа күрү кайта, һәм ул мал мөлкә сораганда, шулай сарык сораган иде, һәм аңа инде бүтән булган, буаз булган сарык бирелә. Һәм бу кешеләргә шушы нияматлар бирелгәч, инде вакытлар үтә, Шушы дия һәм сыерның бозаулары сарыкның бәрендәре туа, инде берәүнең инде була шушы дия көтүе, икенчесенең сыер көтүе була, өченчесенең инде сарык көтүе була. Вакытлар үтә, болар мал мөлкәттә яшиләр, яхшы итеп яшиләр, һәм Аллаһ Тәгалә яңадан аларны сынарга булды. Һәм Аллаһ Тәгалә яңадан аларга шушы өч кешегә нәрсә фәрештәне җибәрә. Һәм әлеге фәрештә киресенчә Аллаһ элекле булган хәлдә алар янына килә. Яни мухау чири белән чирләгән кеше янына әлек фәрештә шундый сурәттә килә, яни юлда калган мискин фақир мусафир хәлендә килә һәм шуның ишегенә шаккыйда, тел кеше ишеген аша һәм бу кеше әйтә ди. Мин ди юлда калдым ди, мин ди малым мөлкәтем юк ди, Аллаһ тәдән соңнансын ди, синнән башка бер кемдән сорарга мөмкинчелегем юк ди, шуңа күрә синнән сорыйм ди, миңа шушы өйгә барып җитәр өчен ди, бер дия бирсәң ди, бер бирсәң ди, дип сорый. Һәм инде бу кеше нәрсә дип әйтә, гафу ит ди, бирә алмыйм ди, минем хәҗәтләрем күп ди. Әй, һәм инде фәрештә әйтә, мин бит ди сине сынадым, син әлеге ди, проказы белән, вахау шире белән газапланган кеше ди, кешеләр ди синнән ди нәрсә җирәләнеп кача иделәр. Һәм ди, син ди элек фақир булган кеше ди, Аллаһ Тәгалә сиңа байлык бирде ди, мин сине таныдым дип әйтә. Бу кеше әйтә нәрсә юк, юк ди, бу ди мал миңа бабайлардан мирас итеп калган малым ди, тәкәбәрләнеп инде бу кешене куып чыгар. Хәмидә фәрештә әйтә, әгәр ди син ялган сөйләгән булса, ул вакытта Аллаһ Тәгалә сине кире элекеге хәлеңә кайтарсын дип әйтеп китә. Соңнан соң фәрештә юлы дәвам итә һәм икенче кешегә килә һәм без әйтеп инде әлеге кеше шәшсез иде элекеге хәлдә. Һәм инде фәрештә дә аның янына шул сурәттә килә шәшсез, фақир, мискин хәлендә. Һәм инде шул сүзләрен әйтә һәм шул җавапны ала. Һәм аңа да фәрештә әйтә, әгәр ди син ялган сөйләгән булсаң, инде Аллаһ Тәгалә сине кире шушы хәлеңә кайтарсын ди. Өченче кешегә килгәндә инде фәрештә бу инде өченче кеше без беләбез, шушы сукыр кеше булган. Һәм инде фәрештә шул сүзләрен әйтә, мин ди юлда калган мискин фақир мохтаҗ ди, Аллаһ Тәгалә белән Аллаһның исеме белән синнән сорыйм ди, миңа ди нәрсә шушы өйгә кайтып җитәрлек өчен ди бер сарык бирсәң иде дип бик рәхмәтле булыр идем дип әйтә. Һәм инде бу сукыр кеше нәрсә дип әйтә. Әйе ди, мин әле ди сукыр булдым. Һәм Аллаһ Тәгалә миңа ди нәрсә яңадан шушы күренеп кайтарды ди. Әйе ди, мин әле ди фақир булдым. Һәм Аллаһ Тәгалә миңа ди нәрсә байлыкны бирде ди. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә белән ант итәм ди, нәрсә нинди малны теләсәң ди, шуны ал ди. Мин сиңа каршы тормыйм ди һәм Аллаһка бер нәрсә дә сорамыйм дип әйтә. Һәм инде фәрештә әйтә, малыңны ди үзеңә калдыр, дөреслектә ди, бу Аллаһ Тәгаләдән сезгә сынау булды. Һәм Аллаһ Тәгалә ди сиңа риза булды, ә теге ике кешедән ди нәрсә ачу булды ди. Менә әлеге хәдис Имам Бухаридә китерелә. Һәм инде фикер йөрткән кешегә бу хәдистә күп файдалар, күп гыйбратлар алып була. Безнең тормышта да шулай була, кайбер вакытта кеше дәрәҗәсе күтәрелгәч, байларак булгач инде дусларын түгел, хәтта туганнарын оныта башлый. Без мөселманнар белергә тиешбез, бөтен мал мөлкәт, бөтен булсынмы сәламәтлек, булсынмы ул мал, ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан безгә бирелгән. Әгәр инде адам баласы шушыны онытып куйса, Аллаһ Тәгалә аны кире алырга мөмкин. Һәм инде шуңа күрә дә, әгәр инде Аллаһ Тәгалә безгә мал мөлкәт бирде, гаиләләр бирде, машиналар бирде, без нәрсә шушы Аллаһ Тәгаләгә шөкер итеп, кешеләргә ярдәм итәргә тиешбез. Булдыра алганча, инде кулыбыздан килгәнчә кешеләргә ярдәм итәргә тиешбез. Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә биргән нигъмәтләр өчен шөкер итәргә тиешбез. Инде намазларыбызны укып, әгәр инде кеше мәсәлән намаз укымаган булса, намазларын бастыра,
өстәмә намазлар укыйбыз. Уразалар тотабыз, кешеләргә ярдәм итәбез. Шул вакытта иншаллаһ Аллаһ Таала безнең нематларыбызны арттырыр. Һәм инде Раббыбыз Аллаһ Таала Ибраһим сурасында әйтте: وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Рабыз Аллаһ Таала әйтә: "Әгәр ди ниәмәтләремә шөкер итсәгез, ди мин сезгә ниәмәтләремне арттырып бирермен, ди. Әгәр инде күфрлек кылсагыз, белегез ди, дөрестә минем азабым ди бик каты ди. Ва кул каули хада ва астагфируллаха ли ва лакум ва лисаи джамаати аль-муслимин иннаху хул-гафурур рахим ас-сами'у ад-дуа.